Толамый дел буйдарында, уйдар тулкынына күмелеп. Нигә генә иркәм, һиңә генә икән, һиндә генә икән күңелем. Килерһең дип кайсагы өметләнәм, килмәй калһаң һаман бу юлга. Нигә генә иркәм, һиндә генә икән, һиндә генә икән күңелем. Нигә генә иркәм, һиндә генә икән, һиндә генә икән күңелем. Белһәң икән башка хис кимдә